Яши, матур яши беләләр, матур итеп гомер итәләр. Республикабызда бик матур, затлы укучылар, кешеләр тәрбиялиләр. Менә бүген дә сезнең каршыгызга килдем. Мин сезгә җавап биримме, әллә күңелдә нәрсә бар, шуны сөйлимме? Ярар, әнкәй турында берничә сүз әйтим. Миңа әнкәй турында үземнең шигырьләрне һәм аның турында бик ни, моңсу тыңлау, сөйләү бигрәк тә, чөнки әнкәебез бер дүрт ел элек мәрхүмә булды. Мин әле аны һаман да өйрәнеп бетә алмыйм. Ул 89 яше тула иде инде, бер генә ай калган иде. Ул минем өчен иң кадерле дөньядагы кешеләрнең берсе, иң кадерлесе. Ул сезгә дә шулайдыр, әниләребез, чөнки алар безне дөньяга алып килгән, бәхетле иткән. Әгәр алар булмаса, гомумән, без дөньяда тумас кына идек. Белмәс идек бу дөньяның барлыгын, кешелек барлыгын. Шулай малайлар, кызлар булмас идек, өлкәннәр булмас иде, гомумән, без булмас идек. Ул бер могҗиза, тылсым. Ничә бер миллион, миллиард тан безне сайлап алганнар әниләр, әтиләр. Без шуңа.